жылы җил урамдагы әле бер агачка, әле икенчесенә бәйләнеп шабыр-шыбыр яфрак кыя иде. Мәрхәмәтле җил, мәрхәмәтле ай. Иртәгә бу вакытта инде поездларга утырып кайларга таба юл тотармын мин. Бу ай иртәгә дә шулай моңсу булып, шулай озаклап күтәрелерме? Тәртипсез кыска җилгә агачлар иңрәп-иңрәп ала иде. Алар, әйтерсең минем яшь йөрәктә кайнаган куәтле, шулай ук тәртипсез хисләрне йолкып-йолкып алган сыман җилгә дулыйлар. Рәнҗиләр иде. Ә Зоя шунда мине берүзлексез үпте. Мин әллә нинди вәгъдәләр бирдем сыман, хатлар, телеграммалар, тагын әллә ниләр. Ә Зоя кайнар битләрен минем яңакка куйды да, гел мине үпте. Бер сүз дә әйтмәде. Яшькә ул миннән 1-2 елга өлкәнрәк иде кебек. Зур кызыл ай, шомлы җил, иңрәгән карт усаклар, каеннар. Зояның туз тәме килгән битләре, йомшак чәчләре, бантик куеп бизәлгән гади сукно эшләпәсе. Без газап белән аерылыштык. Авыр, шомлы. 10-15 көннән мин аңа хисләр тулы хат яздым. Балтык буйларыннан матросларча кайнар сәлам. Әле гомуми казармаларда гел утын кисәбез, шүп түгәбез, бәрәңге арчыбыз. Диңгез түгел. Әле инеш тә күргән юк. Ләкин мин шунда үзебезнең 5 елдан гына кавыша алачагыбызны әйтеп ташладым. Ай тулганда Зоядан җавап хаты килде. Ул хатны мин укымыйча 2-3 сәгать йөрдем. Укысам, гомернең бер дә кызыгы калмас кебек иде. Бу рәхәтне тагын да сузасым килде. Ләкин язмыш миңа сюрприз әзерләгән икән. Зоя миңа караганда айгырак булып чыкты. Хатыңны алдым. 5 ел бик тә узак бит ул. Син кайтканда, беләсеңме миңа ничә яшь була? Бу язышу бик мәгънәсез булачак. Туктатыйк. Миңа бик авыр булды. Күз алларым караңгыланып йөрде, Зояга мин бик рәнҗидем. Тагын теге шомлы кич. Зур кызыл ай, иңрәгән агачлар искә төште. Мин нәрсәнедер югалттым. Ниндидер зарар килде минем рухи дөньяма. 2 ел узып ялга кайткач, җәен мин нәкъ шул урамнарда йөрдем. Кичләрен нәкъ шул агачлар төбендә булдым. Тик җәйге кичләрне мин яратып бетермим. Алар алдакчы булалар. Минем өчен җилле көзге кич, иңрәгән агачлар, газап белән күтәрелгән кызыл ай кадерлерәк. Якынрак. Көзге кич нәкъ Зоя кебек алдамый.